Дөнья саргая, көннәр суыта, ләкин бу көз җитте дигәнне генә аңлата, ә гомер көзе җитә дигән сүз түгел. Безгә яшәргә нинди гомер көзе ди. Ярты сәгатьлек тукталыш ясап алыйк та тормышыбызның иң якты вакытын дәвам итик. Сезнең белән мин Зөлфия, бу яшьләр тукталышы. Тормышның иң якты вакыты димәктән, аны ничек уздырырга буласың? Биергә, җырларга, сәхнәдә балкырга, берәр шагыйль табырга мөмкин. Ә менә Шарм театр студиясе укучылары буларның барысына да өлгерә. Ышанмыйсызмы? Менә күптән түгел аларны 25 яшьлек туган көннәре булып узды. Безнең хәбәрчебез Наилә дә аларны кытламыйча калмады. Boy, you're looking like my type, but tell me, can you hit it right? Cause if I let you in tonight, you better put it down. Now we do it all the talk. Бигрәк авыр эш эшлисез икәнсез кызлар. Миннән чыкмаячак биюче дә, модель дә булмаячакмын. Әйдәгез бу эшне профессионалларга тапшырыйк. Әлеге профессионаллар ул Шарм сәнгать үзәгендә шөгырьләнгән барлык балалар һәм әлбәттә аларның җитәкчеләре. Нам 25. Это огромный труд большого количества педагогов, родителей и, конечно же, детей. Дети – это то, ради чего мы творим, ради чего мы работаем, и каждый день с улыбкой входим в танцевальный класс. Это наши зрители, это наши друзья, это наши воспитанники. Мы очень надеемся, что сегодняшняя программа 25 лет побед окажется для всех приятной неожиданностью, потому что у нас подготовлено огромное количество новых номеров. Есть воспоминания о каких-то старых моментах, но все это победа каждого над собой, над своей ленью и желание идти вперед и побеждать себя. Сәхнә артында да әзерлек гөрләп торды. Бүтән сүзләренең тышкы кыяфәтен артист сыйфатына китерде. Шарм сәнгать үзәге 25 ел дәверендә бик күп җырчылар. Монда иң моңлы балалар. Биючеләр. Һәм модельләрне тәрбияләде. Шарм, туган көнең белән. Дуслар, беләсезме, минемчә яшьлек иҗатка бай булырга тиеш. Тормыш җыр белән моңга үрелеп барса күңелле бит. Менә Илһам Лайф сәхифәсе катнашучылары да минем белән килешә бугай. Бик нык илһамланырга яратсам да, әллә нәрсә илһам чыганамны югалттым әле. Кем белән генә таныштырырга икән сезне? Инде берсе дә калмады да сыман. Туктагыз әле. Сез дә ишетәсезме? Кемнәрдер монда җырлыйлар. Әйдәгез әле карыйк. Тагын сине искә төшерде. Сәлам кызлар, сезнең моңлы тавышларыгызны ишетеп, без дә менә сезнең янга кирип чыгарга булдык әле. Таныштырып китегез әле безгез белән. Нинди җырчылар сез, кимсез, нинди төркем? Без трио бәлләр булабыз. Радия, мин Алена, Нурзидә. Ничек туды сезнең менә оешырга? Каян килеп чыкты ул теләгегез?
Ралия әйтәсезме? Бізден бір 2 ел мекен инде, 2 ел болғандыр инде біз ойнаймын. Болды. 2017 елда біз Алена белән бір курста оқыйық инде, музыкальный колледжда оқыйық, Хадиф исемендәге. И ничектер біз бірге чыгыш ясадык. Бір 5 кыз мекен инде. Ничектер шундый күлмәкләр, националь күлмәкләр кидек біз. И бірге төштек фотога. И шундый ничектер біз шулай туры килеп торабыз инде. И шуннан соң бәлкем нәрсә трио ясарбыз микән дип уйладык та, шулай тотындык. Безнең шулай барлыкка килде. Сезнең арагызда кем башрак, кем кайсыгызга буйсынасыз? Без главный дигәндә инде андый кеше юк, ләкин безнең уйладык та бер көн утырып уйлаштык, кем безнең шундый главный кеше дип. Алып бара торган. Без булай барлык сорауларны да бергә хәл итәбез, ләкин безнең менә Ралия белән без күбрәк андый шундый мөһим вакыйгаларны бәрбер теге шундый сорауларны, анда җырлар яздыру буенча күп кенә заказларны кабул иткәндә без инде Аленага шарап тапшырабыз. Һәм инде ул безнең шундый безне туры юлга алып баручы. Мен яратмыйм андый әйберне. Безне барыбер теге андый вакытларда менә теге заказлар нияр булса сөйләшәм. Тик менә юганда әйбер менә кызлар, без менә бу җырны җырлыйбыз, все булды, мин әйттем дигән әйбер юк. Без барыбер уртага салып без аны сөйләшәбез. Şişme jırın tınlap alayım, suların güllerge salayım, güllerge mumları kursun, jırla bulsene. Менә инде якын киләчәккә ниндирәк планнар белән яшисез? Нинди сезнең хыялларыгыз? Хәзерге вакытта без менә яңа җырлар өйрәнәбез. Менә иртәгә ала бирса фестивальдә катнашабыз, Татарстанны күрсәтәбез безнең трио ала бирса. Жанрларга килгәндә төрле жанрларны алабыз. Без классика әсәрләрдә хәзер өйрәнәбез. Ул халык җырлары да һәм инде менә ошап китте, менә шул Кабан күлләрендә печән базарларыннан соң җырлаганнан соң альтернатив шуларны да алырга булдык шундый җырларны. Безнең җырлар аша безнең халыкка, яшьләргә инде үзебезнең шундый зауыклы, стильле җырларыбызны күрсәтәсебез килә. Мен хәзер сезнең барысы да килеп чыгачак. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә, бик шат идем сезнең белән танышуыбызга. Киләсе очрашуларга кадәр. Яшьлек ниләрдән торырга тиеш дип сөйләшәбез икән, спортны да онытмаска кирәк. Күптән түгел Казаныбыз үз эшенә 300-дән артык йөзүчене җыйды. Бездә йөзү буенча республика чемпионаты узды. Нинди районнар катнашкан икән? Алдагы репортажда. Җылы көннәр көннән көн азая, шуңа сәбәпле коенып та булмас инде. Әмма бу сүзем бүгенге ярышчыларга кагылмый, чөнки бүген Акчарлак йөзү бассейнында йөзү буенча Татарстан чемпионаты уза. Әлеге ярышта Татарстанның төрле төбәкләреннән 300-дән артык спортчы катнашты. Чемпионат кысаларында ярышчылар вольный стиль, брас, баттерфляй, комплекс йөзү һәм эстафета дисциплиналарында ярыштылар. Мин күптән беләсем килгән инде. Менә сез көн саен шундый бик матур сарайларда, ярышларда катнашасыз. Сез өйгә кайткач сезгә үзегезнең ваннада күңелсез түгелме? Күңелсез. Бассейнда йөзәргә яхшырак, күңеллерәк. Мин сине бик яхшы аңлыйм. Һәм дә инде мин синнән сорыйсым килгән инде. Менә сездә нәктә кызларда йөзү өчен бик матур формалар бар. Син махсус шуның өчен генә йөзү белән шөгыльләнә башладыңмы? Юк. Мин белмим. Чемпионатның ярышлары 19 сентябрьдән 21 сентябрьгә кадәр узды. Гадәттәгечә ярышларның җиңүчеләрен 2нче көнгә котладылар.
Шулай ук без ярышчылардан алар куллана торган лайфхакларны да сорап алдык. Ну, как по мне, самый главный лайфхак – это просто не волноваться перед стартом. Да, не волнуйтесь, ребят. Без сине төшергән идек, һәм син кадрда бик матур килеп чыктың. Мен син шулай кадрда матур чыгар өчен нинди лайфхаклар эшлисең? Ну да, я думаю, что я получилась в кадре очень хорошо. Лайфхаков, да нет никаких лайфхаков, просто работаем, плывем и все, и не думаем о том, как получаться в камере. Йөзү чемпионатында иң авыры ул шул чемпионатларның дөрестлеге артыннан күзәтү. Шуңа күрә без әлеге ярышларның төп судьядан интервью алдык. Это очень высокие требования, особенно на этих соревнованиях, так как данные соревнования являются отборочными на первенство и чемпионат Приволжского федерального округа, поэтому статус соревнований очень высокий, соответственно, и категорийность и количество судейской коллегии тоже очень высокое. Киемнәрнең юешләвенә карамастан без бүгенге бәйрәмнең бөтен нечкәлекләрен сезгә күрсәтергә тырыштык. Хәзер инде киемнәрне кырытырга һәм яңа ярышларны күзәтергә кузгалабыз. Пока. Әлеге вакыйга белән атна яңалыклары шикләнми, менә миннән сезгә кыска гына дайджест. Голливуд яңалыкларына килсәк, яшүсмерләрнең иң яраткан парларының берсе ул Лиам Хемсворт һәм Майли Сайрус. Алар инде берничә тапкыр аерылышып кавышканнан соң Майли Сайрус үзенең егетен яңадан ташларга булган. Ни өчен дигәндә, бу сорауга инде җавап юк. Ә менә Майли Сайрус аны ничек ташлаганы бик тә кызыклы килеп чыккан. Майли Сайрус аны социаль челтәрләрдә генә белдергән һәм Лиам Хемсворт белән үзе шәхси күрешеп тормаган. Һәм Лиам моның турында Майли Сайрусның шәхси аккаунтыннан укып кына белгән. Миңа калса бу 21 гасыр критерийларына туры китереп ташлашу булган инде. 16 июль 12 сентябрь аралыгында Ялта шәһәрендә студентлар отрядларының Ялта дип аталган ярышы узган. Бу проектта Россиянең 19 регионыннан 320 катнашучы булган. Аның 44-те Татарстан Республикасын тәкъдим иткән. Барс дип аталган Татарстан студентлары отряды иң яхшысы булып танылган һәм беренче урынны яулаган. Алар официант, бармен, пешекче, аш-су усталары, коткаручылар һәм башка аниматор мәсәлән һәм башка төрле өлкәләрдә үзләрен сынап караганнар. Моннан тыш студентлар үзләрен иҗади фестивальләрдә һәм спорт, интеллектуаль чараларында да актив күрсәткәннәр. Казан кызы Алиса Бриточкина балалар өчен Евровидение халыкара җыр бәйгесендә катнашу өчен керешә. Ул сайлап алу турында бик яхшы чыгыш ясады һәм хәзерге вакытта Россиянең иң яхшы вокалистлары исемлегенә керде. 24 сентябрьдә милли этапның финалы узачак. Анда җиңеп чыккан вокалист 24 ноябрьдә Польшада Россияны Евровидение конкурсында тәкъдим итәчәк. Менә шундый яңалыклар ишеген мин сезгә ачып җибәрдем. Ә хәбәрчебез Талия Казанда яңа актив ял итү өчен урын тапкан. Нинди икәнен белсәгез килсә, язма сезнең өчен. Сәлам, мин Талия һәм мин сине рәхәтләнеп ял итәргә өйрәтермен. Көзге салкын, яңгырлы көннәрдә кая барырга, вакытыңны ничек үткәрергә белмәсәң, мин сине иң кызыклы һәм иң популяр ял төрләре белән таныштырырмын. Аны ничек кенә атамыйлар. Аэро-йога, флай-йога, һавадагы йога, гамаклы йога, анти-гравити йога. Бу юнәлеш яңа булуыннан карамастан инде бик популяр. Аэро-йога вообще пришла к нам из классической йоги. Сначала это были веревки, прикрепленные к стене, и далее для удобства уже установили мягкие полотна. Очень полезна аэро-йога для детей, для школьного возраста, так как очень благоприятно влияет на спину, вытягивает позвонки всех отделов позвоночника и, соответственно, как профилактика сколиоза. Гамаклы йога исеме үк үзе турында үзе сөйли. Монда бөтен күнегүләр махсус җайланмаларда өйрәнелә. Зур тартыла торган тукымадан ясалган атылышлар турыдан-туры түшәмгә беркетелә. Тукыма гадәттә нейлоннан ясала. Шуңа күрә 180 килограммга кадәр авырлыкны күтәрә ала. Конечно же, аэро-йога имеет противопоказания, как временные, так и постоянные. К постоянным относятся такие проблемы, как грыжи межпозвоночные, смещение позвонков, повышенное кровяное давление.
Agar oldi aytilgan ko'rsatmalar sizga qo'g'ilmasa, anti-gravity yoga sizga ruxsat etiladi. Qatling. Aero yoga o'zida akrobatika, kolonetika, yoga ham pilates elementlarini birlashtiradi. Sizning ayliga qadar bu өлкәдә shug'ullanganingiz bo'lmasa-da, qo'rqirga kerakmi? Ishondirib ayta olam. Bor da kelib chiqashaq. Hozir menga da shunday figura ясарга кирәк диләр. Шуңа күрә сез мине бүтән бу программада күрмәсәгез, нәрсә булганын беләсез. Anti-gravity yoga кабатланмас кичерешләр чыганагы. Син биредә үзеңне нәкъ һавада ашкан кебек хис итәсең. Шулай ук ул органлы хисен бетерә, эмоциональ халәтне тигезли, кан тамырларын чистарта, кан әйләнешен яхшырта, хәтерне арттыра, картаю процессына кернәйтә. Һәм сез аэро йоганың файдасын беренче дәрестән соң сизә башларсыз. Руками вытягиваемся, кладем лоб на пол и расслабляем спину. Гамактан төшкәннән соң үзеңне яңадан туган шикелле хис итәсең. Нәтиҗәдә каныбыз кислородка бай һәм безнең халәтебез яхшыра. Димәк, аэро йога белән шөгыльләнсәгез, тәнегез генә түгел, баш миегез дә ял итәчәк. Татьяна! Талия Тухватуллина, Радель Галимуллин, Ильяс Хаялин, махсус яшьләр тукталышы өчен. WorldSkills үтсә дә безнең команданың турында күбрәк беләсебез килә. Шуңа күрә бүген минем янда утыра WorldSkillsның катнашчысы Султанова Айгөл. Айгөл, сәлам. Менә син нинди компетенциядә катнаштың һәм аның турында әзрәк кенә күбрәк сөйләп кит әле. Моя компетенция – это IT-программное решение для бизнеса на платформе 1С предприятия. В нашей компетенции суть задания в том, что тебе дается какая-нибудь предметная область, например, это агентство недвижимости или компания, которая торгует нефтью, и тебе нужно как-то автоматизировать эту систему. Например, на нацфинале у нас было задание про систему для фиксации штрафов и все такое. Нам нужно было продумать, как можно это сделать, как могут контролироваться нарушители штрафов, куда отправляется эта информация и так далее. У нас был региональный чемпионат в ноябре прошлого года, на котором я заняла первое место. В мае у нас был национальный этап, на котором я также заняла первое место. И вот в августе, буквально месяц назад, у нас был мировой чемпионат, на котором я заняла 3-е место в сэндбокс-площадке. Әзерлек этаплары ничек үтте һәм кем сиңа ярдәм итте? Помогал мне мой техникум. Да, я учусь в Казанском техникуме информационных технологий и связи. И мы занимались в техникуме также при помощи компании 1С Рарус Казань. То есть я занималась и в техникуме, и тренер у меня был оттуда. К региональному чемпионату мы занимались 2 раза в неделю по несколько часов. То есть прям с тренером, все остальное время мы занимались самостоятельно. Чемпионаттагы нинди иң истәлекле мизгел булды синең өчен? Когда у нас было награждение после нацфинала, то есть, там называли компетенцию, вызывали людей на сцену, и уже конкретно на сцене мы узнавали, какое место человек занял. И вот я очень-очень сильно радовалась, когда вызывали наших ребят татарстанских, особенно когда вызывали наших ребят, которые учатся в нашем техникуме. Это прям было прям до слез. Это очень классное чувство. Некулем WorldSkills'та һәрбер кеше Казань Экспоға килә ала иде һәм сезнең эшләгәнегезне карый алды. Сиңа менә бу кешеләр комачаладымы? Да, когда я сидела, очень много людей ходило на Казань Экспо, в частности, около нашей площадки. Еще так получилось, что я выступала как бы не от России, а конкретно от Татарстана. И у всех висели флаги России, а у меня висел флаг Татарстана. И люди просто проходили и такие: о, Айгуль, о, она же из Татарстана. Кто-то приходит, просто такие: Татарстан, вперед! Да, это, очень часто довольно такое было, люди поддерживали. Нинди илләрдән син катнашучылар белән таныштың һәм хәзер дә алар белән аралашасыңмы? У нас были 6 ребят из разных стран. Там был мальчик из Китая, из Финляндии, из Филиппин, из Марокко. И это был классный опыт вообще общения с людьми из других стран, потому что до этого у меня такого не было. И мы с ними хорошо общались, мы с ними гуляли, ходили на экскурсии. И вот с одним мальчиком из Марокко мы до сих пор общаемся.
Синең өчен WorldSkills чемпионаты нәрсә ул? WorldSkills для меня это движение, в котором ребята уже профессионалы своего дела, они уже очень крутые, у них очень классные навыки, и они много всего умеют и показывают это мастерство другим и учат других. Менә Айгөл сиңа ничә яшь? 18. Дуслар, күрәсезме? Аңа 18 яшь кенә, ә ул инде шундый зур чемпионатларда катнаша, һәм сез дә шундый зур бәйгеләрдә катнаша аласыз, бары тик теләк кенә кирәк. Зәйнәп Фәргыйдинова, Илгиз Шәйхразиев, Иван Остроумов. Бу шәхесләрне нәрсә берләштерә дип уйлыйсыз? Шаян ТВ каналы аларны бергә җыйды. Ә нәрсә өчен икәнен хәзер белерсез. Он 16 катнашучы 3 жюри әгъзасы һәм 1 зур проект. Бу Сәйлән проекты. Әрсезләр бүген сезгә аның пәрдә арты тормышына сәяхәткә чакыра. Киттек. Күпләгән камера, төсле утлар, зур сәхнә, операторлар, режиссерлар. Булар барысы да нәни йолдызларны бераз шүрләтсә, мәртәбәле жюри әгъзаларының киңәшләре киресенчә ярдәм итеп кенә тора. Зәйнәп ханым, әйтеп китегез әле, менә сезнең башка конкурсларда да жюри булганыгыз бардыр инде. Сәйлән аннан ни белән аерылып тора? Бар конкурсларда жюрида утырганым. Беренчедән бында балалар, бөтенләй яшьләр, кичкенәләр. Һәм инде аларның гел икенче төрле карашы аларга турга гына менә син шулай итер, бусы яхшы, бусы начар дип әйтеп булмый. Менә мин үземнең бала чагымны хәтерлим, әйме. Мин урамда сикереп йөри идем, өйдә уйный идем, менә мин балаларны да күрәм. Алар гади тормышта алар сикерәләр, шаяралар. Теләсәң сөйләргә дә мөмкиннәр. Менә шунлыкны әзрәк кенә югалтмасыннар иде. Уллар алдында алар үзләрен әдәпле тоталар. Матур сөйләшәләр. Тик бит барыбыз да беләбез, менә ул ишектә генә чыксын ул сырат. Дип йөри башлады. Без күреп тордык монда. Әзрәк кенә шундый шуклыкларын югалтмасыннар иде. Сәхнә дигәч тәген теге мин матур күренергә тиеш дип тору, минемчә ул ихлас түгел. Үзләре булып калсыннар иде менә. Кызларныкы кызларча инде безнең яшь җырчыларыбыз чыгышлары алдыннан бизәнү бүлмәсенә кереп чыкмый калмый. Help me put my mind to rest. 2 times click and I'm acting low. Рәмис, син инде ничә ел җыр белән шөгыльләнәсең? Мин җыр белән 6 ел шөгыльләнәм. Менә минем бер тапкырда җырлаганым юк, шулай зур сәхнәдә син кебек оста итеп, берәр нинди миңа күнегү күрсәтә аласың, менә тавышны җылыту өченме? Ми, мами. Шулай туры итеп утырырга кирәкме? Әйе, утырдык. Әйдә. Ми, мами. Ничек килеп чыга минем? Ну, бик әйбәт түгел шул әле. Әдилә, син каушыйсыңмы әзрәк? Әзгә. Менә бу кызлар, синең дусларың, алар ни өчен килделәр монда? Миңа көч бирергә. Әйе, алар нишләячәкләр? Минем уртам биеп торачаклар. Ни дип бию башкарасыз, нинди җырга? Татарча Әдилә җырлый бер җыр, без биебез. Йолдыз буласың инде, шулай бит хәзер? Без сине автографлар ала торган булабыз. Нинди рольдә булсам да, бу минем өчен ниндидер тәҗрибә. Чөнки бәйгедә катнашу да ул бик зур тәҗрибә. Бәйгедә катнашучыларны да бәяләү ул тагын да зур тәҗрибә. Чөнки без бәялибез, аннары соң безне укытучылар әтәйнләр гаеплиләр. Минем баламның талантларын күрә алмадыгыз, яисә артык мактадыгыз, артык әрләдегез. Анысы да бар. Әмма инде бу чыннан да теге куйдың да киттең түгел ул. Менә без икенче этапка финалга узар алдыннан Зәйнәп апа белән Илгиз белән 20-30 минут сөйләштек. Менә 16 кешедән 8 кешене сайлап алырга кирәк. Бу чыннан да бик катлаулы. Шулай итеп, дуслар, 16 катнашучының бары тик 8-е генә ярым финалдан киләсе этапка узачак. Зөлфия Хәсәнова, Ильяс Хәйлин, махсус яшьләр тукталышы өчен.
Ярты сәгать шулай тиз узып та киткән икән, аны безнең белән уздырганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Сезнең белән мин Зөлфия булдым. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Татар яшьләре